Сәлам малайлар һәм кызлар. Татар эстрадасы, татар шоу-бизнесы кайнапмы кайный. Концертлар, дискотекалар сезоны башланып китте. Һәм шул кызу эпицентрның үзәгендә мин һәр вакыт булырга тырышам. Соңгы яңалыкларны, кызыклы репортажларны, татар музыкасы һәм җырчылары белән кызыксынучылар өчен актуаль информацияны иң беренче булып Тума программасында күрсәтү минем иң зур максат. Шулай дип татар музыкаль авангардны татар эстрадасының иң текә дайджесты дип атарга була. Малайлар һәм кызлар, сез каршы булмасагыз, иң текә программабызны башлыйбыз. Бүген сөйләшәчәкбез. Фирдус Тимаев һәрбер ир-ат үз гомерендә башкарырга тиешле эшне башкарган. Әлегә агач утыртмаган, малай үстермәгән, ләкин йорт салган. Илназ Гарипов икенче клибын төшерә һәм меценатлык белән шөгыльләнә башлаган. Гариповның адашы Илназ Бах сольный концертлар әзерли. Татар радиосы диджейлар санын арттыра. Бәлки бу диджей нәкъ менә син булырсың. Татар җырчылары мәктәптә укыган фәннәрне, белемнәрне хәтерли микән? Кайнар репортаж. Кунак клип рубрикасы. Онлайнда бүген җырчылар түгел, татарның бөек шәхесләре. Үземә генә күңелсез булмасын өчен кунакка Илназ Сафиуллинны чакырдым. Кемдер клип төшерәм дип чит илләргә чыга, кыйммәтле фатирларны арендага ала, рестораннарга юл тота. Ул мәхәббәт турындагы клипны авыл фирмасында төшереп куйган. Сез аның кем икәнен аңладыгыз. Шулай бит? Әлбәттә сүзем Фирдус Тимаев турында. Бу арада егетнең иң зур максаты шыңга ашып маташа. Фирдус Нурлатта йортын салып бетереп ята. Йорт белән генә шикләнеп калмыйча, янында мини-ферма төзергә исәпли. Аннан тирлекләр үрчетергә, хәтта сыер алып җибәрергә дә уе бар. Шуңа өстәп сарайга телевизор алып куеп, анда көн-төн сөям җанын җырын әйләндермәкче ул. Имеш сыерлар ул җырны тыңлап күбрәк сөт бирәчәкләр ди. Фирдусның үзен якын арада 7 октябрь көнне Уникста узачак көлке терапияда күрә аласыз. Сөясеңме дип сырыйсың, синнән ишек синин, күзләреңнең карашлары якты йолдызларга тиң. Сөям җаным, үзелеп сөям, сөю барлык дөньяда. Ышан җаным, син булмасаң, авыр миңа бу дөньяда. Сөям җаным, үзелеп сөям, сөю барлык дөньяда. Ышан җаным, син булмасаң, авыр миңа бу дөньяда. Сөясеңме дип сырыйсың, син мине ничек түзимсең? Тормыш күлен синнән башка, ялгыз ничек езимсең? Сөям җаным, үзелеп сөям, сөю барлык дөньяда. Ышан җаным, син булмасаң, авыр миңа бу дөньяда. Сөям җаным, үзелеп сөям, сөю барлык дөньяда. Ышан җаным, син булмасаң, авыр миңа бу дөньяда. Шушы көннәрдә Илназ Гарипов миңа барыбер дип аталучы җырына клип төшерү белән мәшгуль. Беренче клибы лирик хисләр белән сугарылган булса, монысы танцеваль форматта булачак. Клипны Казанның төнге клубларының берсендә төшермәкчеләр. Геройларын ВКонтакте сайтында махсус төркем җыеп, шунда эзләгәннәр. Тапканнарын яшьләренә, кая яшәүләренә карап сайлап алганнар. Ник дигәндә, клипта төшергә теләүчеләр арасында 18 яшы тулмаганнар һәм ерак җирләрдән килергә теләүчеләр дә булган. Әллә каян килеп, клипта төшми калсалар, мин үземне бик уңайсыз хис итә идем, диде безгә Илназ. Яхшы кеше инде безнең иптәш Гарипов. Яхшы кеше дигәннән бу арада Илназ изгелек эшләп алган бит әле. Нинди дисезме? Урамда адашып калган песи баласына хуҗа эзләгән. Салкын яңгырлы төндә дусты белән табып кергән песи баласына хуҗаны шактый озак эзләгәннәр. Аңа карап, артыннан җыеп, ашатып ири торгач, песиебез үсеп тә бетә язды бит дип көлә ул безгә. Фотоларга төшереп интернетка салып, хуҗаны озак эзләдек. Ниһаять бер кыз килеп, аны бездән алып китте. Кайчак сагынып та куям үзен дип искә алды хәйрияче Гарипов. Син чорналган, төсләр юк дөньяда. Төшләремдә күреп таң калам. Төшләремдә генә сакланам да. Бик табасым килә бу янам. Төшләремдә генә
Илназ Бахның аңла йөрәгемне җыры белән күпмен парсыз йөрәкләр кавышты. Талашканнар дуслашты, мәхәббәт аңлаштылар. Мәхәббәт гимнына әйләнде бугай ул җыр. Хәтерләсәгез, былтыргы тәүге концертының исеме дә шулай дип аталган иде. Әмма быелгысын инде ул яныңа барам әле дип куйган. Бер елны ул йөрәк хисләрен аңлата, икенче елны аның янына бара. Дистәләгән еллар узгач, ЗАГС турында җырлый башламагае дип куркып та куям хәтта. Концерт көне 12 октябрьгә билгеләнгән. Уникс концертлар залында узачак. Бах та минем кебек арча егете булгач, бәлки үзем дә барып кайтырмын әле. Елгалар тирән упкын, диңгезләр тулы дулкын, таш кыялар төз ярлар, араларда торалар. Мин синең ярларыңа җилкәндә өйләмәле, мин синең алларыңа мәрҗәннәр тезәмәле, мин синең ярларыңа җилкәндә киләмәле, мин синең алларыңа мәрҗәннәр тезәмәле. Күпләр миңа ничек радио алып баручы булырга, ничек телевидениегә чыгарга дигән сорау белән мөрәҗәгать итәләр. Күпләр кичкенәдән on air, ягъни туры эфир дип янучы кызыл ут астында миллионлаган тыңлаучыга микрофон аша серле итеп өндәшергә хыялланалар. Шундыйлар өчен шәп яңалык. Татар радиосы яңа диджейларга кастинг үткәрә. Бәлки йомшак диджей Кәнафи нәкъ сине көтәдер. Бу шансны кулыңнан ычкындырырга ярамый. Шанс гомергә бер килергә мөмкин. Үзеңдә радио алып баручы осталыгы, креативлык һәм гомумән аралашуга зур мәхәббәт хисе сизәсең икән. Рәхим ит. Тулырак мәгълүмат tatarradio.ru сайтында таба аласың. Яңа уку сезоны башланды. Әти-әниләр балаларын җитәкләп белем йортына юл алдылар. Онытылмас мәктәп еллары. 11 ел буе тырышып укыйбыз да, анда алган фәннәр күбесе хәтердән дә төшеп кала. Җырчыларыбыз мәктәп программасын яхшы хәтерли микән? Мин моны тикшереп карарга булдым. Татар җырчылары белән кичкенә генә тест оештырдым. Нәтиҗәсен үзегез күрерсез. Ничә ел элек мәктәпне тамамлаганың? Мин тамамладым 7 ел, 8 ел элек мәктәпне тамамладым. Мәктәпне ничә ел элек тамамлаганың? Так, 99 елда. Эльвира, мәктәпне ничә ел элек бетердең? Менә шуны искә төшерә аласыңмы? Примерно. Әлбәттә искә төшерә алам, 2002 елда. Хәзер әйтәм, 6 ел үтте инде. 6 ел үтте. Әйдә, Шалтыраталар. Керегез, яңа керегез. Мөнирнең беренче класс җитәкчесе шалтырата. Лариса Ивановна, первая учительница. Сез үзегез ничә ел элек бетергәнегез мәктәпне хәтерисезме? 25 ел элек, менә быел булды 25 ел. 2012 елда, 1987 елда бетердек мәктәпне. Фирдус, ничә ел мәктәпне бетергәнең? Менә яңа уку сезоны башланды бит инде, димме? Ничә ел мәктәпне бетердең? Ничәнче елда? Искә төшерә. Бүген ничәнче ел әле? 12 ел бүген. 1999 елда мәктәпне 98дә, Аллага шөкер, 14 ел. эшле билгеләренә бетереп чыктым. Чөнки минем 4-ледә булган булыр иде. Минем әти мәрхүм инде, әтием главный энергетик булып эшләде. Не укытучы апага лампочка җитмәде. Әтинең лампочкасы беткән иде. Шуңа күрә 4-легә, шуңа күрә эшлегенә булды инде. Айрат, тәбриклибез син. Мәктәп еллары дигән программада катнашасың. Искә төшергәле ничәнче елда мәктәпне бетердең? Ничә ел узган мәктәп бетергәнгә? Бик әйбәт сорау әле бу. Айвас. Беләсеңме, 2000дә ялгышмасам әгәр дә 2002дә бетердем мин. Привет, Гөлназ. Привет, Айвас. Сәлам, Айвас. Яңа уку сезоны башланды. Синең әле иртәрәк балаңа барырга. Ләкин искә төшер әле, син ничә ел элек бетердең мәктәпне? Яки ничәнче елда? Мин шунысын әйтә алам, киләсе елга, 2013 елда минем мәктәп бетерүемә 10 ел була. 9 ел була инде. Әлегә 9. Математика. Математика. Мин үземдә белмәсем ничәнче елда бетергәнемне, миңа бер класста укыган кыз шалтыратты да, Гөлназ, 10 ел була бит безгә дип әйткәч, мин о дип уйлап куйдым. Нәрсә ул Купрум? Химия, нәрсә ул Купрум? Купром. Укроп турында әйтәләр штеле. Купром. Купрум. Сейчас скажу, кальций, нет? Астагфирулла. Ой, мала, мен химия дәресләрендә бик сирәкләгәдер, чөнки ул теге, укытучысы белән яхшы тыгыз элемтәдә. О, бау ике. Бодрум инде, бодрумдан. Нәрсә ул Купрум? Химический элемент инде ул. Нинди химический элемент? Купром нәрсә соң ул? Капрон ясый торган нәрсә түгел микән ул? Купром.
Нәрсә соң ул? Мин дә шулай демитин. Нәрсә соң ул? Күкер түгелме ул? Купрум. Купрум. Нәрсә соң ул? Сезгә сорау. Мин синнән сорау бирәм, нәрсә соң ул? Мин беләм аны нәрсә икән. Купрумның нәрсә икәненә җавап бирә алмыйм, Айваз. Медь. Медь әйтәләр. Медь. Ну нәрсәдер инде ул. Нәрсә, алайса нәрсә ул аурум? Берәр исеме бармы аның химик матдәнең? Купрум, мин беләм ул Менделеев таблицасында Купрум. Менделеев таблицасын кем уйлап тапкан? Менделеев. Мин тоже беләм дә, но синнән ишетәсе килә. Миннән ништәсе килә менә? Ул Күпрум тимер ул да. дөреслектә ул бакыр иде, ялган адам мин сезне. Нинди матдә? Матдә, химик матдә. Айваз, не, син әзрәк минем башымны катырма, минем концерт топ парасын бар, шуңа күрә. 7-не 8-гә тапарларга шинчә була. 8-ің 48. 48. Так, 8-ің безнең була, ничәле 64. Димәк, 7-8-ің 50 ничәләр булырга тиеш. 7-8-ің 24 ми саны ул? 836. 7-7-ң 49, 7-8-ің 54. 7-8-ің 56. Так, 7-8-ің 56 ахрын? 56. Бик дөрес. 7-8-ң 56. 56. 56. Физика, амперларда нәрсә үлчиләр? Амперларда. Амперларда үлчиләр не? Күчәнеш, напряжение. Вольт, ампер. Ялгышмасам, амперлар белән лампочкаларны түгелме? Энергия, электричество. Ваты? Амперларда ват үлчиләр ярый. Вольтларны. Менә физика белән минем эшләр бик кыен иде. Ләкин шулай да амперлар белән мин каядыр ниндер ут көчен үлчиләр дип уйлыйм. Сила тока. Электричество. Амперлар, хәзер амперлар ток. Амперларда үлчиләр токның көчен ялгышмасам. Нинді? Ток. Эсперанто нәрсә ул? Эсперанто. Ранто. Эсперанто ул Казандагы урам дип әйтмәкче идем мин, ләкин ул бөек шәхес безнең исе. Нинди бөек шәхес яны белмим. Эсперанто урам нәрсә булса инде? Урам? Казан урамы? Безнең урамы Казанда. Эсперанто это... Физик, по-моему, или химик. Да. Эсперанто ул тукталыш. Тукталыш. Эсперанто, ну, иң беренче башка килгән әйбер ул урам дип әйтәбез. Без Эсперанто. Мосын әйтү авыррак. Эсперанто урамын беләм әлбәттә. Эсперанто урамы бар. Турцияның башкаласы. Анталия. Башкаласы. Столица. Столица Стамбул. Истанбул. Так, Турциянең башкаласы. Илнар Сәфиев, Турциянең башкаласы. Анкара. Стамбулмы, Анкара? Стамбул үзгәрде Анкарага. Анкара. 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 Беләдерем я үтеп киттем шәле недавно. СССР. Ничек расшифровываться ителә? Страна Советских Союзов. Союз социалистических республик. Менә беләдерем мен кара. Укганда беләдерем, оныттым инде. СССР. Совет. Социалистических ничек әле тагын? Республика инде, ахыры. Совет социалистических республик. Әбәү. Совет Социалистический Республика инде. Ага. Совет, Союз, Республика минде. Бик дөрес. Союз советских социалистических республик. Союз Советских Социалистических Республик. Әйтәләр, шулай тиз генә әйтә алмыйм. Союз Советских Социалистических Республик. Советский, ничек әле анда җегетләр? Союз әлбәттә. Союз. Нерушими. Атлантидадан инде пингвиннар яши. Нинди пингвинлар? Атлантический пингвиннар яши. Кара кештемле, кызыл борынлы. Мотор. Обычный, наверное. Королевский, по-моему. Королевский ярый. Ак. Лакаралы. Аклы каралы. Вот это да. Пингвины белмим. Зур. Ну, не дип пингвиннар. Нәселле пингвиннар. Ата ак түшле, шундый аркалар, бөтен җирләре кара пингвиннар яши. Королевский пингвиннар. Бер нинди пингвин да юк. Нәрсәгә? Атлантида бит ул су төбенә киткән инде. Шәһәр. Су төбенә киткән шәһәр. 4-нең тамырын 0-га бүлгәшенчә була. 2. 40. 1. 4 була инде? Ничек? 0, по-моему. 0? 0 була? Белгәч 0. 0-га минемчә бүләргә ярамый бугай. Тапкырларга ярамый. Сән кем әйтте аны? Ок төш әйтте. 4-нең тамырын 0-га бүлгәчә була.
Тамырын 0-га бүлгәч 4. Казан Татарстанның баш каласы, шуны әйтә аласызмы инглизчә? Казан Татарстанның баш каласы. Мен немецкий изучал. Короче, шул. Ах, Казан екенін білем. Казан инт нәрсесің әлі? Біраздан жауап берсем яраймы бұл сұрауға? State Казан Татарстанның баш каласы. Казан... Что-то, Репаблик... Кацан. Казань of Центр Татарстан. My family is not large. Казан, capital Татарстан. Казан... Менә хәзер шуны әйт. Инглизчә. Казан Татарстанның баш каласы. Казан Татарстанның баш каласы. Рус телендәге килешләрне искә төшерик әле. Падежи. Именительный, винительный, родительный. Так, именительный, родительный, дательный, творительный, существительный, что-то. Фирдусительный. Именительный падеж, родительный падеж, винительный падеж. Родительный, дательный, именительный, винительный. Винительный падеж, именительный падеж, дательный падеж. Ой, именительный падеж. Ең бірінші шунсын ғына білем. Орыс тілінде мен шунсын ғына еретайдым. Именительный, винительный, делительный, даған енді падежлар бар анда? Мен әне орыс оқытушысыйны, конечно. Оқытқан ей заманда, хатırlayым қая просто. Притяжительный. Родительный падеж, потом какой еще? Предательный. Нет. Предложный падеж, точно, предложный. Гөлнар Сафарова качан родительный падеж ясады әле безнең? 21 августа. Фирдусительный бармы? Фердусительный вещь бар. Мунирительный. Мунирительный падеж, а иммунирительный падеж тоже есть. Я ты, ай нәрселі, алманың алмадан алмаға татарша ба. Именительный падеж, родительный падеж, винительный, дательный. Африканың баш каласы. Подожди, хадыр, улигалы. Нишләп сез менә монда концертның ортасында киләсез дә бөтен фикерләр чуалган вакытта бу сорауларны бирәсез? Африканы қаны енді? Әлгі сұрауға сен өзің жауап бересің? Білесің? Мен yok. Столица Африки, ну там вообще, в принципе, столицы нет. Там все, там Африка. Оның баш қаласы yok. Yok. Bu kontinent бит. Kontinent. Африканың баш каласы юк бит инде баш каласы. Африка бит инде материк. Африканың башкасы Илнар. Куала-Лумпуру. Дөресме? Ну, мен белмим. Чөнки континент. Не существует такого. Африка это континент. Мадагаскар. Или Нигерия? Yok, hadi oğlum. Нигерия ма? Точно сен? Дұрыс ма ма? Африканың баш каласы юк. Африка ул континент. 3-кә бәйләдем, 3-тә күп була Илнас Гариповка. Әле мен бик шат инде эшле алсалар гайлызлар, эшле алгач диплом бирәләр. Әле яры 2 түгел. 3-нче класс программасына менә шулай дип җавап бирде безнең әлеге яшь гаилә. Рәхмәт аларга. Дәвам итегез шулай итеп өйрәнүне мәктәп программасын. Дөрес. Ренат абый, зур рәхмәт сезгә. Гөлнар Сафарова мәктәпне бетергәндә кызыл диплом белән чыккан иде, күреп торабыз. 9 ел үзенекен медаль белән чыктың. 9 ел үзенекен эшләгән Сафарова барлык белгән предметларын онытып бетергән. Айрат Ильясов, мәктәп еллары программасы. Молодец. Африканың башкасы континент. Куала-Лумпуру главное дело. Куала-Лумпуру. Гаҗәп, контактта кемнәр генә юк. Хәзер яшәүче һәм яшәмәүчеләр дә табыла. Тикшереп карыйк әле. 19-нчы, 18-нчы, хәтта 12-нчы гасырдан кемнәр регистрацияләнгән икән анда. Бик Тукайыбыз контактта бик популяр. Аның уннарча аккаунтлары бар. Кайсысындадыр ул Арча районы Кушлавыч авылында тууына карамастан балта чигетә. Кайсысындадыр безнең Казан федераль университетында әле дә булса укый. Көннәрдән бер көнне интернетта сезгә Гаплы Тукай язса, аптырамагыз. Кайчан бөек шагыйрь белән аралашыр идегез әле. Икенче популяр персона Каюм Насыри. Ата куян асырамаса да балалары исемлегендә Кышный ат дигән аккаунт тора. Кая бара бу дөнья?
Кулгалинең кайда яшәгәнен беләсегез киләме? Аның аккаунтына кергез. Анда үзебезчә Мамадыш районы Албай авылы югары 3-71 йорт диелгән. 1183 елда туса да паспортын алыштырган бугай. Бераз яшәреп киткән. 1988 ел күрсәтелгән өстәрәк. Муса Җәлил заманында да кәрәзле телефоннар булган икәнен белә идегезме әле? Мин дә белмидем, ләкин факт бар факт. Бөек шагыйребезнең Nokia модельле телефоны булган. Татар халкының бөек персонажы Шүрәле дә бар контактта. Мискиннең сотовые урманда тутмый икән. Яраткан шөгыле әлбәттә инде кити-кити уйнау. Минем белән кити-кити уйный башлаганчы чыгым тизрәк контакттан. Бу атнада кунак клип рубрикасында төрек җырчысы Сердар Ортач. Ул инде сәхнәдә 93 елдан бирле. Аның беренче альбомы 1994 елда 2 миллионнан артык копия белән сатылган һәм иң күп сатылган альбом исемлегендә булган. Күпчелек җырларына көне ул үзе яза. Шулай ук 3 ел телевидениедә шоу программа алып барган. Хәтта шигырьләр, мемуарларын туплап китап бастырырга да өлгергән. Ә хәзер әлеге күп кырлы талантлының клибын бергәләп карабыз. Gidiyorum acımadan, peşimde bir sürü hatırası. Biliyorum yaşamadan, yolumu çizdi kesin yukarısı. Güneşin tadı boşa gider açmadan, kurudum bana verin onu kaçmadan. Aramak gerek iyi kötü seçmeden, yaşamak gerek hayat izi geçmeden. Acıyı gördüm, arama aşktan duvar ördüm, ara sıra gelip haber ver, yüzecek adam çok, sana dün gece asılı kaldım, yüreğinde yazılı kaldım, daha sıkı kazınıyorsun, silecek adam çok. Gidiyorum acımadan, peşimde bir sürü hatırası. Biliyorum yaşamadan, yolumu çizdi kesin yukarısı. Güneşin tadı boşa gider açmadan, kurudum bana verin onu kaçmadan. Aramak gerek iyi kötü seçmeden, yaşamak gerek hayat izi geçmeden. Yüzündeki acıyı gördüm, arama aşktan duvar ördüm, ara sıra gelip haber ver, yüzecek adam çok, sana dün gece asılı kaldım, yüreğine yazılı kaldım, daha sıkı kazınıyorsun, silecek adam çok. Татар эстрадасының иң романтик җырчысы статусында тактылар инде аңа. Гитарлы егет дип тә карадылар. Бизнесмен, коммерсант булуы да сер түгел. Ләкин мин аны гади генә Илназ дип йөртәм. Илназ Сафиуллин бүген миндә кунакта. Күпме дөньяда бәхетләр, күпме дөньяда шатлыклар.
bir kim kerakmi birni de turmay ayram o'tkarilgan shoqlar min yaratam seni min yo'qsinam seni yaşay olmam senden boshqa men ishonam qaydaru birga shotlar men ishonam kelaru o'zgan vaqtlar men yaratam seni men yo'qsinam seni yaşay olmam senden boshqa. Nihat Tuma programmasына май кояшы кебек елмаеп, күзләрен һәм күзлекләрен ялтыратып, Илназ Сафиуллин килеп җитте. Сәлам Илназ. Сәлам Айваздус, сәлам Тыма тапшыруының жанатарлары, тамашачылары исәнмесез. Илназ, свежий кыяфәттә түгел күрәм. Йокы җитмәдеме, ардыңмы? Нәрсә булды? Йокы дөресен әйткәндә туйган, бәлки күпмедер дәрәҗәдә арыганлык бардыр дип уйлыйм. Илназ, мине ул сорау әле соңрак тагын кызыксындырыр. Йокы графигың, синең эш графигың, гомумән артист кешегә бит аңа йокы әзләгә, яисә эләксә күп йоклый ул. Мине кызыксындыра менә, сине чакырыр алдыннан без бит инде сөйләшкән идек. Синең белән күбрәк менә күп уйланучы, күп белүче, гомумән уйлый белүче кеше, уйлый белүче шәхес буларак сөйләшәсе килә. Әгәр син каршы килмәсәң. Беренче сорауда шул өлкәдән булыр. Бөтен нәрсәне белеп булмый инде ул Айваз. Шуңа күрә әйтик, мәсәлән, медицина темасын алсам, мин ул турда күп нәрсә белмим. Төрле өлкәләр буенча сөйләшә алабыз теләсәң. Әйе. Ул бит инде тапшыруның форматы да ялгышмасам шундыйрак. Нәкъ шундый Илназ. Шуңа күрә беренче сорау синең күп белүң турында китапларга багышланыр. Беләбез без Илназ Сафиуллин күп укыганын, чөнки тамашачылар әле белмидер. Мин дә Илназ да укырга ярата. Без гәттә әле китапларны бер-беребезгә биреп торабыз. Соңгы укыган китабың? Ай, ялгышмасам. Ялгышмасын, ялгышырга ярамы бу телевидение. Жванецкийны укыган идем. Шулай ук тагын менә күптән түгел яңадан укый башладым, чөнки шедевраль шундый әсәр, ул да булса парфюмер, беләсең. Син аны башта аңламагансың, шуңа күрә икенче тапкыр укыган. Мин аны аңлаган идем, мин аны ул әсәр белән бик нык сукландым, киносын да карадык инде аннары. Шулай да яңадан укый башладым, ниндидер менә яңа кичерешләр дөрес әйткәндә. Укырга кирәк җәмәгать, укырга кирәк, китаплар ул һәрвакыт ничәрәк әйтергә, укымышлы булырга кирәктер дип уйлыйм барыбер. Татар әдәбияты турында онытырга шулай ук ярамый. Әлбәттә. Инде китапларны рекламалай башлагачтан Илназ Сафиуллин яңа китап кибете ачамалар дигән фикердә килеп китте миңа. Айвазның ярты сүзенә ышанмагыз, дуслар, дөрес түгел. Китаплар кибетен юк, дөрес әйткәндә яхшы идея бит. Яхшы идея. Менә шуның өчен дивидендларын миңа Илназ үзе түләр. Илназ, китаплар турында сөйләшә башладык. Бәлки Илназ Сафиуллин күп кенә шәхесләребез кебек тормышының бер этабында үзе дә хәзер бит модада, әйтик, рус эстрадасында, рус шоу-бизнесында күптән журналистлар, җырчылар, политиклар китап язып чыгарып презентацияле, бәлки Илназ Сафиуллин да китап языр. Минем гитара һәм күзлек. Минем гитара мажаралары. Минем гитара мажаралары. Юк, дөрес әйткәндә, әгәр дә андай осталык булса, бәлки теге нидер тормыш тәҗрибәсе белән дип әйтик инде бит. Минемчә бик реаль шундый хыял, ләкин әлегә иртәрәк. Бәлки бер 50 яшьләрне ала бирсә тутырып, ниде дә булса шундый кызыклы бер автобиографик әсәр язып булырдыр. Иң мөһиме ул матур булсын, яме, гадәттә бит китапларны карыйлар, тышкы кыяфәтен карыйлар. Аха, матур. Тышкы кыяфәт, бөтенесе ничектер кием белән каршы алалар, акыл белән узаталар дигәндә, китапка килгәндә шулай ук дип уйлыйм мин. Шуңа күрә безнең Илназ Сафиуллин бүген китап битләреннән салган күлмәк киеп килде. Аклы каралы. Илназ, тормыш, соңгы яңалыклар тормышта, бәлки үзгәрешләр булгандыр, бәлки без ишетмәгәндә генә Илназ өйләнеп куйгандыр, бәлки кайдыр күченгәндер. Соңгы яңалыклар тормышында. Әлегә мин өйләнмәгән. Тудун. Нәкъ шулай. Икенчедән бит инде күптән түгел генә менә шулай ук Кәеф ничек газетасын үземнең кулларга алып, бергәләп үстерергә тырышабыз.
Аннан башка тамашару проектларын шулай ук алып барам. Атна сайын Татар Пати бер дигән шоу дискотекаларын алып барабыз бит. Һәм инде күптән түгел генә шулай ук хыялым дип аталган җырга менә күптән дип инде бер 3 ай узгандыр инде. Сәләт яшьләре, сәләт үзәгенең яшьләре белән шулай ук 3000 кешелек шундый видео флешмоб төшердек без. Алла бирсә менә иң беренче шуның презентациясын тырышырбыз өлгертергә музыкаль десантка. Бу безнең булачак 4 октябрь пирамида күңелләшү үзәгендә. Ул грандиоз шундый вакыйга бит инде, ул ел саен шундый гала концерт үзенә күрә. Меңләгән халык җыела, шуңа күрә чакырып калабыз. Менә шунда без хыялым җырына шундый флешмоб презентациясын менә күрсәтергә тырышырбыз. Менә шул клипны. Әлеге клипта 3000гә якын менә бала синхрон хәрәкәтләр, синхрон бию менә шундый үзенчәлекле бер клип. Хөрмәтле дуслар, шушы 3000 баланың бары тик унысы гына Софиуллинныкы. Сез белеп торыгыз. Илназ, клиплар турында сөйләшә башладык. Син бит әле үзең дә менә шушы клиплар турында ишетеп кенә, үзең төпләрдә төшеп кенә белмисең, син әле клипларның режиссеры буларак тормышыңның бер этабында зур роль уйнадың. Күп кенә безнең танылган җырчыларны төшердең, танылып килүче җырчыларны клипларын аша таныттың. Бу этаптан син ялгышмасам ничектер каршы әлеге клип төшерү һәм режиссурадан киттең син, әйме? Әйе, дөрес әйтәсең, Айваз. Мин 4 ел Барс медиа компаниясына эшләдем, менә режиссер, сценарист буларак Дамир Барышев белән берлектә, менә минем замана фильмының режиссеры ул. Бергәләп без 4 ел эчендә 45ләп клип төшердек. Якынча. Ул Иркә, Ландыш Нигъмәтҗанова, Ләйсән Гимаева, Шакур, Эссе төркеме, бөтен яшьләргә тулаем алганда менә шундый иң матур, иң яхшы клипларын менә ул безнең эш, ләкин шулай да менә әлеге этап үткәннән соң мин аңладым, минем вакыт бөтенләй менә җитеп бетми. Шуңа күрә клип төшерүче телефонның да зарядкасы бетте ул вакытта, әйме? Әйе, ул вакытта телефоннар бик зур иде, менә шундый Sony камералары ялгышмасам, менә ул идәндә безнең. Аны халык күрми бит. Син күрәсең. Әйе. Клип төшерүдән вакыт җитмәү сәбәпле баш тарттың. Әйе, бер сәбәбе шул, бер сәбәбе. Икенче сәбәбе? Икенче сәбәбе әлбәттә ул ничектер менә нидидер ихтыяҗлар да үзгәреп тора бит инде барыбер үсә баргач, шулай да зур тәҗрибә туплап мин аңладым, икенче этапка күчәргә вакыт. Һәм бик күпчелек үземнең менә иҗади идеяләремне мин икенче артистларга бүләк итеп, шулай ук аңладым, үземнең иҗат турында онытырга ярамый. Айваз, бу бит инде әлбәттә сәхнәдә чыгыш ясагач, мин шул идеяләрне үземнең клипларда да рәхәтләнеп чагылдыра алам. Син бит үзең рәхәтләнеп клипта төшерә алайдың. Менә ташланмаска иде режиссураны, дәвам итәргә иде. Үзең төшердең, күбрәк үзеңне күрсәтер идең. Бәлки һәрбер яңа җырчыга төшергән клипыңда үзең күренеп китә. Башыңны гына булса тыгып алсаң, инде ул сиңа үзеңә дә иҗатыңа зур үсеш китерер. Дөрес, тәҗрибәсе зур аның. Мин клиплар буенча шөгыльләндем уку дәврендә. Менә университетта уку дәврендә. Аннары инде аны тәмамлагач, әлбәттә клиплар белән генә шөгыльләнеп булмый. Икенче яктан, бер клипны төшерү, ул бит инде айына син күп дигәндә 2 клип төшерергә өлгерәсең, 2-не. Бер ай эчендә. Аның эше бик күп. Кай вакыт 2 ай эчендә бер генә клипны төшерә идек без, мәсәлән, бик зур клип булса, ул нидер шундый үзенчәлекле. Шуңа күрә дөрестән дә иң зур шундый валюта бу эштә ул вакыт дигән төшенчә. Һәм әлбәттә аның тегенчәрәк әйтергә, ул бит инде яшерен батырын түгел. Ихтыяҗлар турында әйткәч бит инде үсә барган саен ул бит финанс мәсьәләсе дә бар. Финанс мәсьәләсе, әйе, мин аны кашырып тормыйм, әлбәттә. Илназны режиссер зарплатасы канәгатьләндермәгән. Менә шундый заголовоклар астында мин күрәм, ул вакытта чыккандыр безнең хайран гына гәҗитләрдә статьялар. Менә хәзер иҗатка әйләнеп кайтырбыз. Син вакыт әзәйде дисең, режиссурдан киттең, вакыт җитмәү сәбәпле, ләкин шул вакытта синең калган проектлар әлеге вакытыңны алу процессын дәвам итә. Иҗатка ничек өлгерәсең? Иҗатка вакыт каламы? Әйтеп уздың бит, кухняда утырып җырлар язу дигәндә. Мәсәлән, Ышанма матурым җыры. Якты шулай туды. 3 аккордлы, җип-җиңел, теге үзенә күрә бер хитка әверелгән җыр акустик форматта. Ул нәкъ шулай кухняда утырганда теге шулай язылган җырларның берсе. Менә шул буш вакыт
күпмедер буш вакыт булса бит инде әлбәттә гитараны аласың да инде ниндидер күбрәк көйләр чыга. Көйләр, аннары инде шул көйләргә сүзләр. Чөнки ул менә минем җырларның сүзләрен аерым шигырь итеп укысаң, Бернинди рифмы юк. Бик кызыклы килеп чыга. Бернинди рифмы юк. Пассажир әле ул синең? Рифмалар булмаган? Хәзер үк әйтә алмыйм, искә төшерә алмыйм. Андыйлар бар. Андыйлар бар. Юк, иң мөһиме менә синең иҗатың, син бит килеп кергәндә дә бер төрле ул вакытка инде формалашкан эстрададан аерылма образда кирдең, име? Әле ул вакытта бәлки үзең дә уйлагансыңдыр, минем образны кеше кабул итер микән дип. Мин сине яратам җыры гына. Сине алып кергән, мин сине яратам җыры. Мин яратам сине җыры. Мин яратам сине җыры. Бу тамагыз. Мин сине яратам, аны теге мин сине яратам, шуның белән бутый алалар. Мин яратам сине. Мин яратам сине, шулай Айваз, мин образ турында гомумән уйламаган идем. Чынлап әйтәм, мин ничегрәк әйтергә, әлбәттә минем теләк бар иде. Менә җырларны чыгару, ничектер үземә дә күпмедер дәрәҗәдә сәхнәдә күренү теләге бар иде. Нәрсә карыйсың? Юк, менә синең җырыңны ди башлана, бәлки тыңлап та алырбыз. Алашылды. Менә шул, ничектер теге мин әлеге менә шул беренче яздырган җырларны үзем өчен яздырдым. Менә һәм инде әлбәттә менә дус егет Риф Әхмәтов әйтеп, әйдә менә ничектер радиога биреп кара, менә шулай дип әйткәч кенә мин ничектер биреп карадым да ул кинәт кенә китте. Чынлап, кашырмыйча әйтәм, ул нидер яңалык булып китте. Һәм шунда ук ничектер иң беренче булып инде әйтәләр миңа, ни өчен күбрәк җырларың моңсу диләр. Чынлап әйтәм, бар теге нидер ритмичный, ритм ягыннан тиз җырлар да бар, ләкин иң беренче менә бу оештыручылар концертларны алар шакырлар нәкъ менә шушы салмак җырлар белән һәм шундый романтик образ белән, гитара белән, шундый гитаралы егет образында кирип калдым, ничектер менә тамашачылар күңеленә дип әйтәм. Ләкин гитарасы чыккан вакытларда бар, теге нидер эстрада. Танымыйлар. Кимсең бу? Кем икән? Айрыша күзлек кигәч, Айрыша күзлек кигәч. Танымыйча торалар, име? Әлеге җыр чын мәгънәсендә бик күп сөйләнде инде ул җыр турында. Әйдә аны бик кузгатып тормыйбыз, ләкин кызыксындырган бер сорау. Әлеге җыр бүгенге көндә күп кенә мәхәббәт парларының, яшь парларының нидер бер мәхәббәт гимнына әверелде. Телефоннан телефонга күчте ул, хәтта кайбер ир кешеләр, ир егетләр үзләренең кызларына тәкъдим әлеге җыр белән ясауларын белән. Хәтта бер дус егет, ул хәтерлим, үзенең кызына шундый сюрприз ясаган иде. Туган көнеме яисә тәкъдим ясаган иде ул. Хәтерлим, 11-нче бер югары этажлы йортның өстендә, түбәсендә сикерде шушы җырасына. Шәмнән йөрәк формасын төзегән, шул йөрәк формасы уртасында мин гитара белән кызының күзләрен бәйләп шунда китерде дә, минем җырларны ул кыз бик нык яраткан икән. Шунда мин җырлый башладым, аның күзен ачып җибәрде һәм ул шунда ук әйе дип әйтте. Әле ярый, шунда ук синең җырларыңны яраткач, үзеңне яратып, шунда ук сиңа кияүгә чыгып куймаган. Менә анысы куркынычрак булыр иеме? Минемчә әйе. Анысы куркынычрак булыр ие. Илназ, иҗатыңны бераз гына кузгатып алдык. Вакыт калдырам. Мин һәр вакытта интервьюда кешене хәряклап ачырга. Илназ Сафиуллин бүгенге көндә җырчы гына түгел, дискотекалар оештыручысы гына түгел, әле күптән түгел үзен яңа амплуада басма матбугат өлкәсендә саный башлады. Бу шулай ук синең төрле өлкәләрне татып карау теләге генә идеме, әллә исә алдан ук шул өлкәне эшлисе килеп син махсус алдыңмы, яисә кинәттән генә чыккан тәкъдим идеме бу сиңа? Каян синең кулыңа килеп эләкте кәеф ничек газетасы? Менә бөтенесе әзәзләп. Менә нәрсә син яңгы әйттең? Бөтенесе әзәзләп. Дөрес әйткәндә, инде мәктәп шакларыннан бирле укытучылар күбесе уйлыйлар иде, нәкъ менә матбугат өлкәсе, гуманитария фәннәре өлкәсе буенча китәр бу дип, ләкин юк, төгәл фәннәрне алган идем. Менә үземнең теге югары уку йорты буенча. Шулай да минем өчен һәр вакыт кызыклы өлкә иде матбугат өлкәсе. Шуңа күрә басма мәгълүмат мәйле гомумән алганда матбугат өлкәсе, гомумән алганда ул интернет өлкәсендә дә бар бит инде, теге телевидение ул гомумән менә кызык. Шуңа күрә 7 еллык тарихы булган Кәеф ничек газетасын мин үземнең кулларга алырга булдым. Һәм Алла бирсә, менә 28 ноябрь филармония концертлар залына чакырып калам, шундый менә үзебезнең 7 еллыкка. Матур концерт. Касса 500 сум.
айрым сөйләшербез. Илназ, Иң мөһим. син туры менә элемтәдә торасың хәзер газет укучылар белән, дискотекага йөрүче яшьләр белән, иҗатыңа килгәндә концертка килүче татар яшьләре белән бүгенге көндә син ничектер анализ ясыйсыңмы татар яшьләренә һәм татар яшьләре хәзер бит китте шундый сүз, татар яшьләре ничектер перспективасыз диләр, әйме? Менә мин сүзләрен ишеткән бар, аларның киләчәге юк, аларга хәзер бүгенге көн белән генә яшиләр, ләкин араларында әлбәттә бар инде. Нәтиҗәле, уңышлы яшьләр, талантлы яшьләр. Бүгенге көндә татар яшьләренең гомумән алганда ниндирәк перспективалары һәм уйлый беләме татар яшьләре бүгенге көндә? Әлбәттә, Айваз, ул кешесенә карап, нинди генә милләтне алма, кешесенә карап бөтен нәрсә. Ләкин татар яшьләренә килгәндә, мәсәлән, мин гомумән алганда үземнең туган телемнең, милләтемнең патриоты, ватанпәрвәрлек хиссе минем бик зур. Шулай да ул булмаса, бит инде менә шушы бөтен проектларны миңа кызыклы булмас иде аны алып бару. Икенче яктан караганда, мәсәлән, менә безнең шараларга шулай бик күп татар яшьләре киләләр, әйбет. Төрлеләре бар арасында, ләкин шулай да безнең тамашачы ул иң тыйнак тамашачыларның берсе. Тыйнак, матур. Минемчә, кешене бизи торган бер сыйфат ул тыйнаклык. Һәм шул ук вакытта менә ниндидер әдәплелек. Ул бар, кызларда да бар, егетләрдә дә бар. Илназ, сиңа шулай әлеге сорауны бирсәм, урынлы булыр. Безнең яңа канал ачылды, PMTV каналы. Программа син шулай әлеге каналда бүген интервью бирәсең. Әлеге канал турында фикерләрең, уйларың, синнән уйлый белгән кешедән сорыйсы килгән кебек, синнән дә сорыйсы килә. Канал турында. Синең шушы каналны бәяләвең? Бәяләү әйтер идем 5ле һәм зур плюс тамгасы белән. Плюс 18 дип куябыз бу обычно. Әйе, нәкъ шулай. Һәм чынлап алганда бик җитди адым. Үзебезнең менә әйтик, мәсәлән, үзебезнең заманыбыз таләпләренә тулайым алганда туры килә торган концепциясе буенча, үзенең ниндидер кыяфәте буенча, бит шулай дип әйтгәндә, бит дизайны буенча, бөтен коллективы буенча тулайым алганда, минемчә, идеаль канал. Әгәр дә теге без аңа ничектер тагы да бөтенләй тагы да зуррак бәя булыр иде, әгәр дә чынлап бөтен менә Россия күләмендә һәм планета масштабында күрсәтсә, минемчә, бөтен татар милләтендә милләт кешеләре бөтенесе әлеге каналны гына карарлар иде. Ул дөрестән дә шулай. Минемчә, әйтик, алыйк, мәсәлән, икенче менә рус телендә чит ил каналларын, мәсәлән, MTV, Муз ТВ бит. Менә тулайым алганда, менә бер дәрәҗәдә. Рәхмәт. Шушы тулыдан җавапларың өчен без әкренләп ясыйк әле нәтиҗә программага. Хөрмәтле тамашачылар, чынлап менә әлеге тапшыру белән бергә булыгыз. Гомумән алганда TMTV каналы белән каналыннан аерылмагыз. SMS-лар языгыз, катнашыгыз бөтен конкурсларында. Татар концертларына, дискотекаларына йөрегез. Чөнки чынлап үзенә күрә бер үзебезнең татарларның очрашу урыны. Минемчә, хәтта бердән-бер бүгенге көндә театрларны әгәр дә истә алмасак әйбет. Әлбәттә, менә исәнлек, саулык, сәламәтлек булсын барыбызга да һәм инде тулайым алганда тагын нинди теләк. Әлбәттә, бездән аерылмагыз, менә шулай бергәләп очрашып, бергәләп менә яшәргә кирәк. Менә шул дустана мөнәсәбәттә бер-берегезгә ярдәм куллары сузып. Менә шул. Әгәр дә танымаган булсагыз, әлеге күзлек кигән, бу бүген гитарасыз килгән, гитарасыз танымаган булсагыз, әлеге егетнең исеме иде Илназ Сафиуллин. Ул бүген бездә кунакта булды. Рәхмәт, Илназ. Айваз, чакыруың өчен зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Киләсе очрашуларга кадәр. Рәхмәт. Юксынам мен сине, күзләрем талгандар, күңелдә елап көз шашына. Сибелгән, таралган, кайдадыр югалган, үз юлым, күз нурым, дуслыгым хакына. Бәхетсез йолдызлар аязгач карыйлар, мин мескен җирдәге кешегә.
Фикерләр чуалып, исемә төшәләр, без бергә түгелен беләләр. Ни өчен мин сине мәңгегә югалтам, газаплар утындадыр лимен. Серләрем яшь булып дөньяга атыла, яраткан җырымны көйлимен. Нишләрмен сине югалтсам, хаталар өстенә хаталар ясагач, туктала алмыйча үзлегем. Җир шары әйләнеп мин аңлый алмагач, мәгънәсез тормышны яңадан кичерәм. Үтенәм тик кемнән, ялварам үземнән, тукталып бераз тын алырга. Елап көз шашына, күңел юксына, югалта ул сине югалта. Ни өчен сагына, ни өчен атыла, ышана алмыйча ярыла. Әгәр бу дөньяда мәхәббәт булмаса, мин әзер сине югалтсам. Алдау, нәфрәт, ышана алмыйча ярыла. Югалта ул сине югалта. Нишләрмен сине югалтсам. Тыма программасы ахырына да якынлашты. Безнең белән үткәргән вакыт бик күңелле узгандыр дип ышанып калам. Программа буенча фикерегезне, сорауларыгызны ВКонтакте сайтындагы махсус төркемдә яки tmtvonline.ru сайтында язып калдыра аласыз. Исемем диджей Вас, молодar кызлар, сау булыгыз.
Разия һәм Рамиля Батыровалар. Əgər bana qızıl şünnətə olursanız, oxşağız bilmədir. Burada тек сізге ғана болғышықсыз келе. Әр вақытта да, салондарда да, ұзатқанда да шошы жырлар білән біргелешіп, қошлашырға, әменде яңадан қабаттан бір-бірімізді көруге насип етсен еді. Күтем сіздің достарым! Күтем! Біргелеп! Ойнағысы қолдар! Понял сейчас? И ее подругу надо, вот это вот женское. Yaşa